Курчак бик күптәннән, моннан 4000 ел элек барлыкка килгән. Тик борынгы курчаклар хәзергеләренә охшамаган булган. Алар баштан һәм гәүдәдән генә торган. Мондый курчаклар таш, балчык, күн, агач, хайван сөякләреннән ясалган. Борынгы кешеләр курчакларның тылсымлы көчкә ия булуларына ышанган. Алар фикеренчә, курчак хуҗасын явызлардан саклаган. Аның авыруын үзенә алган. Теленә матур төшләр күреп йокларга ярдәм иткән. Ә менә 16-17 гасырларда курчакларны матурлык өчен ясый башлаганнар. Күз алдыңа китерәсеңме? Бер курчакны ясау өчен 70 оста чакырылган. Курчакның гәүдәсе юкә яисә нарат агачыннан киселгән, ә башы фарфордан кыелган. Аңа иң затлы тукымалардан тегелгән кием кидергәннәр, асылташлар белән бизәгәннәр. Курчак искиткеч матур булып килеп чыккан, тик бик кыйммәт булган. Аны бары тик патшалар һәм зур түрәләр генә сатып ала алган. 1643 елда Франциядә Пандора исемле курчаклар ясала башлаган. Алар зурлар өчен булган. Бу курчакларның киемен чып-чын модельерлар теккән. Пандора курчагы бөтен дөньяга таралып, француз модасына реклама ясаган. Бүгенге көндә курчаклар бик күп төрле. Кайберләренең зур гаиләләре, йорт хайваннары, заманча җиһазландырылган матур йортлары, затлы машиналары бар. Ашый, юлый, көлә һәм хәтта суда йөзә ала торган курчаклар да күп. Ә кайберләре 7 катлы серле капсула эчендә яшерелгән. Ә синең яраткан курчагың бармы?